Тапшыруны дәвам итеп, экраннар алдына хөрмәтле милләттәшебез Мавлютова Мәсрур Ибраһим кызын чакырып алабыз. Бүген 13 август көнне ул үзенең 70 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны килене Зәкия гаиләсе белән, Наилә килене гаиләсе белән, племянницалары Әнисә, Алисә, Галия һәм Кадрия котлыйлар. Йомшак күңелле, олы йөрәкле адәм балаларына Аллаһы Тәгалә бу җирдә үрнәк итеп узарлык гомер юллары бирә. Менә апабызга да шушы килеш үтергән насыйп булган. Гомере буе ул бар туганнарны берләштереп торучы, кирәк вакытта үгет-насихат киңәшен бирүче, бик уңган, бик сабыр, бик тыйнак, бик акыллы якыныбыз булды. 70 яшь тулу, ул инде олы биеклекне яулап алу дигән сүз. Раббым сиңа 100 яшеңә җитәрлек тә сәламәтлегеңне бирсен. Без барыбыз да сине нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Аяк-кулларың сызлаусыз булсын, иманың нык, акылың аек булып, алда да безнең бәхеткә яшә кадерлебез. Авыртмасын саның, сыкранмасын җаның, якты йөзең һаман яктырсын. Ходай сиңа картлык көннәреңдә рухи өмет, шатлык арттырсын. Олыгаям диеп һич кайгырма, 70 яшь ул матур чак кына. Балаларың, туганнарың белән кадерен белеп яшәр чак кына. Әле тагын бик күп еллар нык типсен синең йөрәк. Син безнең бердән-беребез, син һәр чак безгә кирәк. Хөрмәтле Мәсрур Ибраһимовна, барча яңгыраган теләкләргә дә ихлас күңелдән кушылып, бүләккә җыр юллыйбыз. Бәхетле булып, алда да гомер кичерегез. Йылмая нигә булай серле дөнья, кояш көлә үрти сине мине, кышлар сайрый мактыйлар армый-талмый җиргә бүген туган кешене. Һәр җыр бүген сиңа багышлансын, һәрбер теләк сиңа яңгырасын, гөл чәчәкләр матур бүләк булсын, бөтен дөнья күреп соклансын. Дуслар һәм туганнар, иңизге теләкләр